Тукай яшенә якынлашкан саен, аның шушы кыска гына гомере эчендә башкарылган эшләре күләменә шок катасың. Ул безнең телебезне тулысынча сүтеп кора, ул безгә яңа әдәби тел бүләк итә. Без хәзер аның телендә сөйләшәбез. Мин Тукайның кыюлыгына, үткенлегенә, эчкерсезлегенә, гадилегенә һәм осталыгына бик сокланам. Абдулла Тукай үзенең җәфа чигүе белән, гадилеге белән, үткен теллеге белән халыкка бик якын. Ул халыкның үзе. Иртә дөнья җанлана, мәшрик ягы аллана, кояш чыгып, нурлары төшеп җиргә ялгана. Яктыра кала урамнар, кырлар, якын урманнар, таулар, баглар, бакчалар, нурга гарык булганнар. Торды халык, уянды, шау-шу бөтен төшләрдә, көтү-көтү менмәктә күккә җитез кошлар да. Шушы вакыт балалар мәктәп таба баралар. Букчалары артында, алар гыйлем дәртендә. Габдулла Тукай минем өчен ул бик көчле кеше. Яшь вакытта ул әти-әнисез калды. Аның гомер юлы бик авыр иде. Андый юлны күбесе уза алмас иде. Ләкин без бу көндә дә, әлдә дә Габдулла Тукай турында сөйлибез. Габдулла Тукай дип горурланабыз. Һәм әлбәттә Габдулла Тукай шигырьләрен ятлыйбыз. Ике юл бар бу дөньяда. Бере будыр бәхет өстәү. Икенче шул гыйлем гышкында булмак, мәгърифәт өстәү. Синең кулда. Теләрсең, мәгърифәтле бул. Бәхетсез бул. Вә яки бик бәхетле бул. Нишәк бул. Мәгърифәтсез бул.